Assalamu alaikum hürmetlerimiz. Sirli dünya, sirli kişiler deyimiz. Nerse soğul sir, sir saklauның sirleri var mı? Sir söyleme dostuna, dostunның da dostu bulur, ol da söyler dostuna. Көңіл бушату деген нәрседе бар бит. Шактый гына сынаулар үткән якын дустың белән сиреңне бүлешмәү мөмкин түгел. Сир саклый белүчеләр алар тугрылыклы, ышанычлы кешеләр. Исәнмесез, кадерле тугры тамашачыларыбыз. Без Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова манзара тапшыруының тугры хезмәткәрләре иҗат төркеме белән тапшыруны башлыйбыз. Менә бу Труфетдиннең ыштаны карагыз әле, монда тагы бер ничә фәнистия. Ринат Абый Муслимов, татар эстрадасының популяр артистлары, яратып башкарган җырларының сөз авторы. Әле без монда тормаганда мин үзем өчен ишектер алданыпмысың, әйберләр төшеп җибәргәнем дә булды. Юри монда кайтыр өчен, юри монда тупланып калыр өчен. 28 мартта бүтән дөнья тарихчылар көне билгеләп үтелә. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дигәннәр. Сез яшь буынга, хәзерге һәм киләчәк буынга нәселен, милләтен тоеп, аңлап яшәргә ярдәм итәсез. Һөнәри бәйрәмегез белән сезне мәшһүр тарихчыларыбыз, дөньяда тагын нинди яңалыклар барлыгын хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова сөйләр. Өлкән яшьтә булуына карамастан 81 яшьлек Любовь Мореходова актив яшәү рәвеше алып бара. Көндәлек хуҗалык эшләрен ул Байкал күлендә тимер аяк ташуы белән аралаштыра. Берничә ел элек әбекәй интернет йолдызына әйләнгәч, Олимпия чемпионы Евгений Плющенко аңа яңа тимер аяк бүләк иткән. Әбекәй исә үзенең вакыт сынавы узган спорт аяк киемен бүген дә яңага алмаштырмаган әле. Любовь Николаевна бер үзе генә яши, 14 сыер, бозаулар, дистәләгән тавык, эт мәче асрый. Кайвакыт хәлен белергә, хуҗалык эшләрендә булышырга, элекке хезмәттәшләре, оныклары килеп китә. Моннан тыш ул чигү белән мавыга, буш вакытында телевизор карый. Любовь ханым машинада йөртә белә, якындагы авылларга да барып кайткалый. Ул гади әйберләр турында хыяллана. Оныкларым бәхетле, сәламәт булсын, яхшы яшәсеннәр иде ди. Таҗлы вирусны да җиңеп кичергән, әмма яше бару сәбәпле азрак йөри башлаган, аяклары авырта, тиз арый. Шуңа да карамастан әбекәй актив яшәвен дәвам иттерә һәм күнеккән гадәтләрен үзгәртми. Любовь Мореходова уйлавынча хәрәкәтчәнлеге һәм даими физик йөкләнеш аңа озын гомерле булырга ярдәм итә. Кытайның Леочэн шәһәрендә яшәүче Вэй Вэнь Сюань металл чыбыктан катлаулы сыннар ясый. Хәзерге вакытта кыз алтын агач ясау белән мәшгуль. Мин 4 яшемнән үрергә өйрәндем. Әлеге шөгыль миңа вак моторика һәм акыл сәләтен үстерергә ярдәм итә. Кызның сүзләре буенча яңа сынны булдыруда иң авыры андагы детальләрне эшләү. Агачлардагы ботакларны ясау өчен күп көч куярга кирәк. Алар күп хезмәт сорый ди кыз. Вэй Вэнь Сюань барлыгы 50-дән артык уникаль чыбык эшләнмәләре ясаган. Алга таба да ул иҗатын дәвам иттерергә уйлый. Телевидение тапшыруларын әһәмиятле эштәлекле, мотор форматлы итеп әзерләп, эфирга чыгару бик катлаулы, киң кырлы эш. Аны югары сыйфатлы эстетик продукция буларак экран тамашачысы карамагына китереп җиткерү дистәләрчә тиешле белемле һөнәр ияләренең иҗади фидакар хезмәтенә бәйле. 20 ел Яңа гасыр телеканалы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2014 елның 28 мартында Рөстәм Миңнеханов Уфада булды. Андагы киңәшмәдә Идел буе федераль округында әйләнә-тирә мөхитне саклау, аны дөрес файдалану һәм урман хуҗалыгы өлкәләрендә дәүләт сәясәтен гамәлгә ашыру мәсьәләләре турында сөйләшенде. Тагын бер елдан Казанда Идел буеның күңел ачу һәм уеннар фестивале булып узды. 2019 елның бу көннәрендә Россиянең халык артисты Денис Мацуев КАМАЗ йөк машиналарын йөртеп сынауда катнашты. Кышның тиз генә җиңеләсе, язның соңга каласы килми. Кояш үз нурларын кызган мишәшәшә. Ул бөтен дөньяны йокыдан уятырга тели кебек. Хуш киләсең, ямле яз.
Bugün bir көңілі bayram cemaat. Rizin gelüş günü deyken. Elegelikten kızıl işli gelüşün milleti var mı iken? Tatar gelüşler dip tesililer hatta. Gelüş dikene de bayattık. Ebi babalarımız alarını yaratıp kiygen. Avulda yürür için mine diyen ayak kiyimi. Bizge de elekteli. Şəhərdən kiyip qaytqan матур туфлиләребезне салып, үзебез дә елтыр галушлар киеп куярга яратабыз. Рәхәт тә аякка да җайлы. Әле ул галушыңда тамган булмаса, галуш югалтуны көттә тор. Белеп ки сәхифәсендә хезмәттәшебез Лилия Гыйззатуллина һич кенә дә галуш турында сөйләмәс. Ул зәвык белән киенергә өйрәтә. Лилияны игътибар белән тыңлыйбыз. Исәнмесез, нәкъ менә алар ярдәмендә киемнәр комплекты образга әйләнә. Алар безнең индивидуаль стильне булдыра. Сүз аксессуарлар турында. Бүген бу җәй һәм көз айларында актуаль аксессуарлар турында сөйләшербез. Аксессуарлар тенденцияләрендә кием модасына караганда үзгәрешләр әкренрәк темпта бара. Шулай да һәр сезон өчен актуаль трендлар була. 2023 елда аларның ниндиләренә өстенлек бирергә? Соңгы мода күрсәтүләргә күзәтү ясарбыз. Әмма иң элек тарихка күз салыйк. Бижутерия, ювелир шәлмәләренең арзанлык күчерелмәсеннән модалы аксессуарга әйләнгәнчә нинди юл үткән икән? Бижутерияны ялганлау юлы белән уйлап табылган аксессуар дисәң ялгыш булмас. 19 гасыр башында ювелир Жорж Фредерик Страсс кали пыяласын җитештерү технологиясын уйлап таба. Бу хрусталь бриллиантка охшаган була. Ул аны бик оста итеп ясап, кыйммәтле ювелир шәлмә дип сата. Танылу аңа вафатыннан соң гына килә. Барыбызга да билгеле Страссларга аның исеме бирелә. Шулай да пыяладан ясалган ташлар дөнья күләм танылуны Чехия инженеры Даниэл Сваровский аркасында ала. 19 гасыр азагында ул тау хрустален шомарту машинасын уйлап таба һәм Сваровский компаниясын булдыра. Төрле төсләргә кереп ялтыраучы хрусталь танылган модельер Кристиан Диорны да битараф калдырмый. Ул бу ташлар белән аксессуарларны гына түгел, күлмәкләрне дә бизи башлый. Бижутерига зур игътибар биргән дизайнерлар Кристиан Диорга кадәр дә була. Мәсәлән, Коко Шанель. Ул бижутерия таккан хатын-кызның да зәвыклы була алуын үз мисалында күрсәтә. Һәм нәкъ менә арзанлы аналогларын сайлый. Ул хатын-кызларны бижутерия тагының ояты юклыгына, киресенчә, аларны куллана белү югары бәйләнүенә инандыра. Димәк, бүгенге трендларына бардык. Көчле матур тренд чәчәкләр. Бик күп чәчәкләр. Алар эре дә вакытта булырга мөмкин. 2023 елның яз-җәй гардеробында барлык киемнәр дә чәчәк белән бизәлергә мөмкин. Мода күрсәтүләрдә күп очракта чәчәкләр күлмәк төсендә иде, әмма ул контраст төстә булырга мөмкин. Икенче трендлы элемент шуклар һәм каурыйлар. Җәй мондый үзенчәлекле декор элементлары өчен иң яхшы вакыт. Алдагы тренд чылбыр каешлар. Аны үзең генә дә каеш белән бергә тагарга мөмкин. Подиумда бик еш очраган тагын бер аксессуар озын перчаткалар. Ул коктейль күлмәкләр кичке образлар белән генә түгел, кыска җиңле яисә җиңсез башка киемнәр белән дә туры килә. Оек бош һәм гольфларда актив трендлар исемлегендә. Аеруча үтә күренмәләре. Аларны кроссовка белән генә түгел, лофер, ботинка, туфли һәм хәтта босоножкалар белән дә кияргә мөмкин. Классик костюм белән дә, спорт стиле белән дә урынлы аксессуар. Сеткалы, шелтәрле, төсле, принтлы колготкалар да актуаль. Аеруча алар аяк киеме белән бер төсмердә булса. Әлбәттә, мондый аксессуарлар белән саграк булырга кирәк. Барлык аякларга да туры килеп бетмәскә мөмкин. Алар гади яисә монохром образларда отышлы күренәчәк. Мода күрсәтүләрдә еш очраган тагын бер тренд аксессуарларның булмавы. Киемегездә ачык яки чуар төсләр, принтлар булса, бу тренд сезгә бик яхшы туры киләчәк. Бик сыйфатлы, затлы киемнәр белән дә аксессуарларның юклыгы урынлы булачак. Оверсайз сүзе киемнәр өчен генә түгел, аксессуарларга да кагылмыйча узмый. Мода күрсәтүләрдә зур алкалар бик күп иде. Түгәрәк, төрле геометрик, металл төсмерле фигуралар, нинди генә булсалар да, алар зур күренеп торган образның акценты булырга тиеш. Асимметрик алкалар, ягъни берсе кечерәк, икенчесе зуррак булган алкалар да актуаль. Алар образны бик стильле, кызыклы итә.
Узган сезоннарда яратып өлгөргөн чокерларыбыз да актуаль булып кала. Готика, минимализм, рок-н-ролл. Төрле стильләрдә, төрле материаллардан ясалган булырга мөмкин. Иң мөһиме ул кыска булырга һәм муенда утырырга тиеш. Тагын бер тренд бизәнү әйберләренең күп булуы. Муенда, колда, колакта, бармакларда. Алар никадәр күбрәк булса, шул кадәр яхшырак. Әлбәттә, аларны стиль ягыннан бер төрлеләрен җыярга кирәк. Бу стиль үзенчәлекле образлар яратучылар, иҗади кешеләр өчен бик яхшы вариант. Бүгенгә менә шулар күңел ачык төсләр, үзенчәлекле фасоннар, кызыклы образлар таләп итә. Аларны нәкъ менә аксессуарлар ярдәмендә булдыра аласыз. Һәрвакыт зәвыклы, стильле булыгыз дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Татнетны үстерү фонды җитәкчесе, Белем.ру оешмасы һәм Белем радиосы җитәкчесе Раил Гатауллинны каршы алабыз. Менә бит, эш кешесе эштәйне, һәр вакыт эштә, ул хәтта кунакханәгә килгәндә дә татар интернетын үстерү белән мәшгуль. Тәүлеккә сиңа 24 сәгать җитмидер, Раилеме? Хәйр көннәр исәнмесез. Сәлам, Раил. Аны 24 сәгать җиткерергә кирәк инде, чөнки аннан күбрәге юк. Аннан күбрәген бирмәгән Аллаһ Тәгалә. Татнет ул инде татар интернетын үстерү фонды, аңа 10 ел. Нәрсәдән башланып китте, нәрсәләргә ирештек һәм татарча интернет үсештәме? Безнең бүгенге вакытта шундый бәйрәм көннәре Татнетны үстерү фондына 10 яшь, аңа 27 мартта нигез салынган иде, монда 10 ел элек. Халыкара театр көнендә. Шулай булып чыга. Шуңа күрә безнең бу бәйрәмнәрне менә мәдәният, мәгарифне үстерүгә дә шундый юнәлештә эшне алып барабыз. Иң беренче чиратта безнең мәгариф, мин инде үзем белем буенча укытучы буларак, физика, информатика фәннәре белгече буларак бу эшне башлап җибәрдем. Менә мәгарифкә багышлап, мәгариф министрлыгы белән хезмәттәшлек иттек иң элек. Аннары инде мәдәният министрлыгы, Татар конгрессы, хәзер вакытта иҗтимагый палата белән берлектә шундый эшләр алып барыла. Безнең попечительләребез хәзер вакытта салды шәхесләр Татарстаннан гына түгел, Мәскәү, Татарстанда татар дөньясын үстерүдә өлеш кертә торган шәхесләр безнең попечительләр советында бүгенге көндә. Димәк, Татнетны бөтен дөнья татарлары белә. Әлбәттә, безнең проектларда дөнья күләм катнашалар, бик күп шундый катнашучыларыбыз бар. Иң беренче безнең шул Белем.ру порталыннан башланып китте. Сез инде тарихын сорадыгыз. Белем.ру порталын тагында үстерү, ныгыту. Анда күпмедер дәрәҗәдә волонтерлар, студентлар, шулай ук аспирантлар, галимнәр белән эшли башладык. Һәм инде Белем.ру порталы бүгенге көндә дә яхшыланып килә һәм файдалы мәгълүмат чыганага булып тора. Раил, менә шул 10 ел эчендә нинди үзгәрешләр кичердегез? Күзгә күренгән үзгәрешләрне әйтеп үтә аласызмы? Менә ул нинди иде һәм нинди булды? Менә беренче елларда аның бит инде Татнетны үстерү фондының максаты татар сегментын үстерү, татар телен интернет челтәрендә үстерү. Әлбәттә, безнең шундый гади бер белем җәүһәрләре, гади түгел инде ул дөнья күләм белем җәүһәрләре бәйгесе булса да, ул Татнет йолдызларына шундый дөнья күләм дәрәҗәдә алмашка килде дияргә була. Хәзер вакытта без аны үзебез генә республикада үткәрсәк, хәзер вакытта белем җәүһәрләрен үткәрүдә бүләкләүгә ВКонтакте компаниясе инде соңгы 4 елда килә бүләклиләр. Аларның җитәкчелеге, ВКонтактеда татар берләшмәләрен алып барганнарга Википедия һәм анда башка шундый оешмалар килеп, безнең үзләре шушы менә соңгысын без пирамида сәхнәсендә бүләкләдек аларны. Ягъни шушы дәрәҗәгә үсеп җиттек. Гади 2нче татар гимназиясендә аның актлар залында башланып киткән әлеге чара хәзер вакытта пирамида сәхнәсендә алып барыла. Шулай ук без инде киңәйттек, яшь татнетчылар, яшь веб-мастерлар дигән безнең татар яшь интернетчыларны, яшь веб-мастерларны үстерүдә шулай бу конкурсларыбыз бар. Без инде шундый яшьләрне чакырабыз. Анда татар һәм рус телләрендә алып барырга мөмкин, әмма ләкин әлбәттә татар телендә сайт булуы мөһим, яисә интернет проект. Менә шул проект дигәннән фонд бит инде ул үзе аерым бер сайт кебек эшен алып бара, шулай бит? Аның эчендә тагын нинди проектлар бар? Аңлашыла, ул башлангыч чорыннан да берәү генә булган, икәү генә. Хәзер бит анда инде соннарга тукталсак, алай гына түгел. Аның үзенең рәсми сайты бар, әлбәттә, Татнетны үстерү фонды дип эзләсәгез, сез иң беренче шушы сайтка эләгәсез. Инде хәзер вакытта конкурслар бик күп. Безнең шундый беренчеләрдән башланып киткән белем җәүһәре булса, хәзер вакытта әдип сүзе, күңелем сөйләннәре, ләкин аның бик уңышлы булды марафон форматында. Безнең Сәламәт иртә дигән проект, ул инде шәхеснең рухын
кішін сәмәтлеген нығыту юнәшінде, мында мақсаты иртә белән торып, йөгереп кайту, яисә гимнастика ясау. Безнең бит инде әби бабаларыбыз иртәдән торып, шундай озын гомерле итеп яшиләр. Шуңа күрә татар халкы озын гомерле булуын теләйбез. Аннары авылым гүзәллеге, безнең авылга игътибар, авылның гүзәллеге, матурлыгын, анда шәхесләрне таныту, аңа игътибарны юнәлтү максатына эшләнгән. Сез этәргеч булып торасыз. Безнең кайбер проектларыбыз инде 17 елдан бирле эшләп килә. Шулардан берсе тәмле марафон проекты. Без монда милли аш-су осталарын шулай ук күтәрәбез һәм яңа ел алдыннан бер атна дәвамында үткәрелә әлеге марафон. Һәм без яңа ел табынында милли ризыклар булуын телибез һәм безнең елдан ел монда аш-су осталары арта бара. Эшләр башкарасыз. Фондка мөрәҗәгать итүчеләр, аның эшчәнлеген интернетта күзәтеп баручылар. Сез бит инде төгәл саннарын да билгели аласыз. Сайтка кирүчеләр, укучылар, аның аудиториясе киңәям яки соннар инде шул беренче елларда кебек кенә торам. Элекке кунакка берничә дистә генә булса, мәсәлән, шул хәзер вакытта иң популяр әдәби марафон проекты үзеңдә яхшы гадәт, әдәби әсәрләр уку гадәтен формалаштырып, тел байлыгын арттырып, татар телен шулай саклау юнәлешенә эшләп бара торам. Шул бер 30-40 кешедән генә башлаган әйбер, хәзер вакытта безнең мен әйтәм, меңләгән кеше катнаша дип, һәр инде 10 меңләгән кеше катнаша дип әйтергә була. Шуңа күрә инде бу проектларда катнашырга тәкъдим итәбез. Ул инде хәзер вакытта әдәби сабантуе белән тәмамлана, сабантуй форматында. Анда сезнең дә кунакка килгәнегез бар. Әдәби сабантуенда безнең әдәби көрәш үткәрелә кысаларында. Бу мөгаен төп шундый бәйгеләре. Һәм без инде әдәбият аша татар телен, менә интернет челтәрен кулланып, аны үстерү юнәлешенә эш алып барабыз. Булган проектларны барладык, алга таба тагын ниндидер? Хәзер вакытта безнең иң зур, иң төп максатыбыз, менә мен әйттем инде, шушы соңгы беренче елда гына да Татнакны үстерү фонды 10-гә якын грантка лаек булды, үзенең проектлар, идеялары белән. Һәм иң зур, иң кече проект ул Белем радиосы. Радио белем, ул татар һәм рус телләрендә эшли, интернет челтәрендә, интернет радио. Аның максаты балаларга татар һәм рус телләрендә файдалы мәгълүмат бирү, мәктәп яшендәге, бу инде кичкән сабыйлар түгел. Инде формалашу хәзер вакытта бу юнәлештә бернинди эш алып барылмый. Безнең яшьләр өчен җырлар әз икәнлеге ачыклана. Безнең яшьләр өчен тел тапшыруда юк дәрәҗәсендә икән аңлашыла. Ярый, Аллаһ шөкер, мәсәлән, шаянтылы бар, шундый проектларыбыз бар. Әмма ләкин радио юнәлешендә монда эш алып барылмый иде. Шуңа күрә аны Россия дәрәҗәсендә нәрсә дип таптылар. Гомумән безнең проектларны Россия дәрәҗәсендә ярдәм итеп торалар. Әдәби марафон үз вакытында беренче урын алган Россия күләмендә, аның дәрәҗәсе билгеле булган иде. Хәзер инде Белем радиосы, монда безнең алып баручылар, профессионаллар белән бергә без яшьсмер балаларны да чакырабыз, мәктәп укучыларын алып баручы буларак алар үз идеялар белән киләләр. Без аларның тапшыруларын камилләштереп эфирга чыгарабыз һәм алар тапшыруларны алып баралар, зур шәхесләр белән әңгәмәләр, интервьюлар коралар һәм әлбәттә алар безнең студияда шигырьләрен, җырларын яздыралар. Без инде яшь талантларны радио аша күтәрергә мөмкинлек бирәбез. Кыскасы, сез һәр вакыт хәрәкәттә, үсештә. Уңышлар сезгә, Раил. Туган көнегез белән әле мондый туган көннәр очрашулар өстәвле булсын дип теләп калабыз. Рәхмәт. Біз қонағыз білен сау болашып, әлбәттә инде нәрсә дип әйтик инде, бүтін яшүсмерләргә дә, балаларга да қызық булган урынга, ягъни зооботаника бакчасына юл тотарбыз. Анда 989 төрдәге үсемлек һәм 125 төрдәге 2853 хайван исәпләнә. Шулаймы? Кай арада барып санап өлгердең? Безгә дә кичекмәстән зооботаника бакчасына сәяхәт кылырга кирәк. Мин бит Татнет фонды сайты белән бик еш кулланам.
Күбрәк яшелчә, җиләк җимешкә өстенлек бирегез. Инглизләрнең мәгънәле бер әйтемнәре бар. Көн сайын бер алма ашасаң, авырмыйсың диләр. Кулны ешрак юарга, саф һавада күбрәк булырга, бүлмәне җилләтеп торырга кирәк. Мин педиатр була алыр идемме? Диплом гына аласың калган буга инде. Син әзер. Тик һәр эшнең үз остасы булырга тиеш. Шын педиатрның киңәшләрен тыңлыйк. Балаларның еш авыртуларының төп сәбәпчесе булып, иң беренчеләрдән хроник авыртулар тора. Һәм шулай ук инде тагын бер төп сәбәпләрнең берсе ул баланың иммунитеты төшү. Бу бигрәк тә кичкенә балаларда, садик яшендәге балаларда күренә. Мәсәлән, кичкенә бала садикка йөри башлагач, ул яңадан яңа төрле вируслар белән очраша. Һәм кайбер әниләр күзәтүенчә бала гел авырта, бер авыртудан икенче авыртуга күчә. Һәм приемда дагы шундый әти-әниләр очрый, еш кына әти-әниләр нинди дә булса бер волшебный таблетка сорап киләләр. Авыртудан теге авырмас өчен, баланы авырттырмас өчен волшебный таблетка сорап киләләр. Ләкин кызганычка каршы андый таблеткалар юк. Һәм авырмас өчен балаларны чыныктыру иң мөһим сәбәпче булып тора. Бу баланы саф һавада йөртү, төрле физик күнегүләр эшләтү һәм инде чиста яшелчә, җиләк җимешләре ашау булып тора. Пустышкаларга килгәндә, теш врачлары әйтүенчә, пустышкалар балаларның прикуслары бозылуга сәбәпче булып тора, тешләр бозылуга һәм шулай ук кайбер безнең логопедлар, неврологлар әйтүенчә, пустышкалар баланың соңрак сөйләм теле ачылуына китерергә мөмкин. Һәм минем үзем уйлавымча да пустышкаларны күпчелек очракта кулланмавың файдалырак. Ләкин инде күп кенә әти-әниләр әлеге әсбапларны дип әйтик, баланы тынычландыру чарасы буларак күрәләр. Зарарлы гадәтләрдән сак булырга кирәк ди кунагыбыз, югары категорияле табиб, психотерапевт Гомәр Зиятдинов. Гомәр әфәнде, саумысыз, хуш килдегез. Исәнмесез, психотерапевт буларак, сез кешеләрдә бары тик сәламәт яшәү рәвешен алып бару теләген уятыр өчен нинди дәлилләр китерәсез? Ничек аларда шундый теләк уятасыз? Иң беренче кеше аны аңларга тиеш. Теләге нинди, үзенең теләге нинди, нәрсә тели ул? Тыныч, рәхәт иттереп яшәү, дөньяның рәхәтен күреп, дуслары белән яшәп, сәламәтлеген саклап, шул чакта ул дөньяның бөтен рәхәтләрен дә табырга мөмкин. Ләкин менә шул зыян гадәтләр, алар гадәт итеп кенә башлана бит. Аннары авыруга күчә. Менә шул зыян гадәтләрен барлык әле. Нәрсәләр алар? Нинди төрләр керә? Шул тарту, эчү, наркоманиямы? Токсикомания, компьютерга бәйләнү, телефонга бәйләнү, аннары уеннар уйнау, теге ставкалар куялар бит. Кымарлы уеннар. Акчага корылганнар. Аның дәрәҗәсен үлчәп буламысың? Менә кайсы вакытта бу кеше инде ширеле дип әйтеп була икән, телефонда күбрәк. Ничә сәгать утырырга ярый икән? Бер биек психиатр 20-нче гасырда әйткән, норма кеше нәрсә эшләсә дә эшләргә мөмкин, ләкин аңардан кайгыру, проблемалар үзенә, ләкин кешеләргә булмаса. Зыян китермәсә. Кеше телефонда да утырырга мөмкин, компьютерда утырырга мөмкин, кирәк ул. Анда мәгълүматлар алабыз без, белемнәр алабыз. Шул чакта ул яхшы нәрсә. Икенче яктан, кешенең бөтен вакыты шуңарга үтә башласа, кеше 1 минуты гына булса да телефонны ачып карый. Нәрсә карыйсың син анда? Белмим, булай кызык карарга. Нинди булса мәгълүмат килгән. Китә шуннан бәхәс, китә шуннан конфликт. Аннары истегездәме 80-нче елларда «Газонокосильщик» дигән фантастик фильм булган иде. Анда бит шул компьютерлар килеп чыккан гына иде. Бер егетне компьютерга бәйләтеп, аннары ахыры ничек булды ул? Компьютерга эченә кирип китте ул. Менә шул чакта ук аны проблемаларын бәлки уйлап торганнардыр, күргәннәрдер. Менә шул кешеләр ул компьютердан чыга алмыйлар. Ул ни өчен карыйсың син анда? Нәрсә карыйсың дисә, бәлки инде булса кызык нәрсә булыр дип утыра ул анда. Икенче яктан алар теге компьютер буенча бер-берсе белән уен уйный башлыйлар.
шул уеннарны алар сутка булап та уйнарга мөмкин. Безнең клиникабызда без аларны давалыйбыз, безнең реабилитационный центрда бар, стационар шунда алар әйтәләр. Мин 1 көн, 2 көн, 3 көн тормыйча шулай утыргап уйнаган идем дип. Демәк, сез менә шул хәллек компьютер, телефон турында басым ясап әйтәсез. Соңгы елларда менә шул компьютер ниндер виртуаль бәйлелек, начар гадәтләре артты мәллә? Бу кеше үзенең гомерендә, бу җирдә, безнең яшәгән җирдә проблемаларны шиша алмаса, шунда кача ул. Кемдер компьютерга кача, кемдер аракыга бәйләнә, кемдер наркотикка бәйләнә, кемдер тәмәке тарта. Аны тәмәке мине тынычландыра дип, ул тәмәкесе тынычландырмый бит ул. Никотин тынычландырмый анда. Агулар гына. Ләкин ул теге кичкенә бала шикелле, соски сорган шикелле, шуңардан тынычланган булыр шикелле була ул. Гомәр әфәнде, язгы депрессия нинди була икән ул? Ничек чагыла ул кешеләрдә? Язгы депрессия... Гомумән ел фасылларына бәйле депрессияләр бармы ул, яки ансы да без кешеләр генә уйлап тапкан фантазиямы? Сезон депрессиясы бар. Аны күбрәк ул көзге кыш депрессиясы. Кояш нурлары күзгә әзрәкләгә башлагач, шул мелатонин чыкмагач, кешенең күңеле төшә башлый. Анда сезон депрессияның берничә сыйфатлары бар. Ул күңел төшә, хәлсезлек була, кеше бик күп йоклый башлый, бик күп ашый башлый, баллы, җә, камыр ризыкларын ашый башлый. Аннары шуңардан соң кешенең хәлсез булып, җәйләр, яз көннәре җитә башлагач, кояш чыга башлагач, ул күзләр ачыла башлый, ул депрессиясе бетерергә дә мөмкин. Шуның өчен кескене безнең дусларыбыз Азербайҗан, Таджикистан, Туркменистан, алар бит кояшлы республикалар. Монда алар менә дуслар бер-берсен кулыннан тотып безгә килә башлыйлар. Аларның йөзләрендә елмаю ачык чагыла. Әйе. Кескене алар кыш кына иләренә кайтып килсәләр, алар әйтәләр: "Илгә кайткач минем хәлем яхшылана башлады." Шуның хәле яхшырайды. Ансы да бар, ләкин кояш нурлары да бар. Ул менә шуның өчен теге мелатониновый теория диләр. Менә зарарлы гадәтләргә тагын әйләнеп кайтсак, бу D витамины читтә калдырып торып, кеше үзенең менә шул зарарлы гадәткә инде шумып барган, үзе дә сизергә тиеш бит, аңларга тиеш. Табибларга мөрәҗәгать иткәнче үз-үзенә ул ничек ярдәм итәргә тиеш? Беренче адымнар ясый аламы? Яки шулай да табибларсыз эш барып чыкмыймы? Анда бит кешенең уйлары бозыла башлый. Ул аны аңламый башлый. Теге кичкенә бала шикелле конфет ашагач тәмле бит ул. Аны битләре кызаргач, кошыта башлагач, кошына башлагач та, ләкин ул һаман сен шуны ашысы килә. Монда да бу кешеләрнең ул авыру. Аны гадәт кенә түгел ул. Авыруга күчә башлагач, аның критикасы әзәя. Шуның өчен безгә аларның туганнары алып килә, кулларыннан тотып, алар барасылары килми. Шул чакта аны бик озак вакытта реабилитацияны шул 4 айлап үткәрәбез без аны. Шул чакта кешенең уйларын үзгәртергә кирәк була. Шул чакта табиблар, психологлар кешене үзенең акылына күтәрергә, үзенең эчтәге теләкләрен, аңламыйча теләген күрсәтә бит шуга, наркотикка. Демәк, нәтиҗәдә без шуны искәртергә тиешбез. Һәр кеше үзенә зыян ясаганын вакытында аңлап, тукта, сен бит үзеңне бетерәсең дигән карарга килә белергә тиеш. Шулай булып чыга. Һәм дә дөрес. Гомәр абый безгә килеп шуны аңлатып үткәнегез өчен рәхмәт яусын сезгә. Эшегездә уңышлар теләп калабыз. Файдалы киңәшләрегез өчен рәхмәт. Сезгә мөрәҗәгать итүчеләр азрак булсын. Бүген татар дөньясы өчен көтеп алынган вакыйга. Татар сүзе 3нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенең гала концерты әзерлекнең соңгы этаплары бара. Һәр нәрсәнең шишелеше тырышлыкның уңай нәтиҗәсе була. Бик тиздән иң яхшы нәфис сүз осталарының исемнәрен дә белербез. Яңалыкларны ТНВ һәм Шаян ТВның социаль челтәрләреннән күзәтеп барыгыз. Ә хәзер видео язма карап үтик.
Tatar Sözü Xalqara Nefis Söz televizyon bәйгесенә нәтиҗәләр ясау вакыты җитте. Татарстанның барлык районнарыннан, Россиянең төрле регионнарыннан, шулай ук Казакстан, Белоруссия, Төркиядән 3200 гариза. Мәртәбәле жюри, премиаль фонд 1 миллион сум. 30 җиңүче, 28 март аларның исемнәре билгеле булачак. Синең талантлы артист икәнеңне, образларыңны тулысынча ачып, һәр рольне темпераментлы оста итеп башкаруыңны барыбыз да беләбез. Ә бит актерга сәхнә киемнәре, костюмнар да бик ярдәм итә. Мисал өчен, Дон Жуан спектаклендә син сәхнәгә киеп чыга торган өрәк киеме. Шундый мактадың, хәтта сүзсез калырмын дип куркып утырам. Әләнең теге аякка бәйләп куя торган сикертү җайламасы, ягъни джамперында әйтсәң ни тора. Мин хәтта фәни җиһанчаны узып китәм, аны кигәч. Хатын-кыз күлмәге, башта эшләпә, битне вуаль каплый. Бик рәхәт. Шулай да синең сүзләрдә дөрестлек бар. Сәхнә костюмы актер өчен бик мөһим. Ул чыннан да образны тулыландырырга, хәтта тышкы кыяфәтне үзгәртергә ярдәм итә. Сәхнә киемнәребез махсус бүлмәдә саклана. Һәр костюмның үз саны бар. Тулырак киләсе сюжетта. Қолдағы бұл костюм Турандот спектаклінен, Хан қызы Турандот спектаклінен, аны бізде Қытай режиссері һәм костюмдар бойынша рәссам шулай ук Қытайдан келген иде. Менә бу Трофеддиннең ыштаны карагыз әле, монда тагы берничә фәнисия. Төбе дә мандрагора. Мандрагора инде ул теге принц янына килгәч чыгарып күрсәтә, иснәтә иде. Нихаят син минем белән. Мин сарайга чакырылы. Димәк, киттек. Сарайга синме чакырылы? Әйе, мин. Сарайга бит анда хәтта шибендә чыгып алмаячак. Аның баш киеме дә шундый үзенчәлекле. Моның шуга һәрбер әйтелгән реплика сайын селкенеп ниндидер бер акцент бирә иде. Ә инде бу каурый ул хан кызы Турандотның күз кырыена ябыштырылган каурый белән тәңгәл килерлек итеп сайлап алынды. Һәм әлбәттә инде хан кызын саклар өчен аның менә шушындый кылыч аса торган билбавы да бар. Костюм бу инде безнең Аяз Гыйләҗевнең Яра спектакленә эшләнгән. Күргәнегезчә, ул төрле кисәкләрдән тора, шунысын әйтеп китәргә кирәк. Әлеге шинельне мин Габдулла исемле персонаж сугышта, таныкта калып ямганнан соң берникадәр вакытта әти-әнинең күзенә күренергә уялып, Зәйтүнә белән очрашудан качып йөргәннән соң кайтып керәм шушы кыяфәттә. Бу шинельләр безнең чын шинельләрдән эшләнде, берничә шинельне сүтеп яңадан җыйдылар. Хәтта менә бу солдат күлмәкләре дә безнең менә монда күрсәгез, 45нче елда тегелгән күлмәк, аны менә 64нче елда кигәннәр, аннан соң 79нче елда кигәннәр һәм менә 2000нче елларда әлеге солдат күлмәген киеп мин дә Яра спектаклендә уйнадым. Шуңа күрә миңа костюм өстеннән тагы менә шушындый җайланмада әзерләнделәр. Бу нәрсәне аңлата, бу минем тәнемне җыеп тора, янәсе минем сөякләрем шәрдәкләнгән, йөри алмыйм һәм кулда таяк, солдат кайышларыннан шулай махсус эшләделәр. Мин инде шифаханәдән шушындый рәвештә кайтып керәм сөйгәнем янына, туган авылыма. Әле менә соңгы гына табадан төшкән безнең спектакльләребезнең берсе Мөхәҗирләр булганчык еллар. Әлеге костюм ул безнең инде үзегез күрәсез заманчалаштыргалап дип әйтсәң дә була. Шул заманның детальләр, орнаментлары белән дип әйтсәң дә була. Тегелде мин инде Сабирҗан мәзинне уйныйм. Мондый костюмдагы мәзиннәр безнең татар театрларында күренгәне юктыр персонажларның. Аның штаннары да үзенчәлекле,
киселерин инде, һәм шунысы кызык түгел инде шулай тиеш. Бу костюмның менә кем киеп уйнаганы язылган мәсәлән. Зиган шунда язганнар, моны инде миннән башка беркем дә кия алмый, һәм аны беркемгә дә бирмиләр. Тагы бер сер бар. Менә монда киседә минем ролемнең шпаргалкасы. Сәхнәгә чыгар алдыннан мин аңа караңгыда яктырак урын табып күз төшереп алам да яңгыда менә шулай кисәмә тыгып куям. Һәм ул шпаргалкалар рольләр кисәләрдә онтылып калып үз гомерләре, үз язмышлары белән яшиләр. 15, 30, 40, 50 ел үткәннән соң, 70 ел узганнан соң да без иске костюмнарны, элеккеге киеп уйнаган артистларның костюмнарын алып кигәндә, репетицияларда кисәләреннән я акча, я конфет, анда закуска дип таккан, я инде менә шушындый саргаеп беткән рольләр, хатлар килеп чыга. Бу шундый бер ядкәр, без әйтерсең дә шушы менә костюм тарафыннан шул заманга сәяхәт итеп алган кебек булып китә. Qozan халкын җәлеп итә торган, кем өчендер бик кадерле булган тарихи урыннар белән Казаным сәхифәсендә танышырбыз. Бүгенге көндә актив иҗат итүче бердән-бер татар хатын-кыз режиссеры Лилия Әхмәтова белән Казан урамнарында йөреп, хис кичерешләребезне уртаклашырбыз. Укыганда да, беренче спектакльләремне куйганда да, уйланып, фикер туплап йөргән урыннарым нәкъ менә шул Кабан күле. Әле без монда тормаганда мин үзем өчен ишектер алданыпмысың, әйберләр төшеп җибәргәнем дә булды. Юри монда кайтыр өчен, юри монда тупланып калыр өчен. Йөзек кашын куйганда афишалар иленеп тора бит инде. Без тормыш иптәшем белән үтеп барганда, ул миңа баланы тутып, менә шул афиша каршына басты. Бастым. Хәзер бу фотографияга төшерде дә, үзе эштән генә ниндидер теләк әйтте. Мин аны белмәдем дә, ул берничә елдан соң миңа ниндидер теләге нинди икәнен әйтте һәм ул чынга ашты. Менә шунысы кызык. Ул шунда менә шундый теләк әйткән икән. Әгәр дә син менә шул спектакльне чыгарсаң, матур булса, без Казанның йөрәгендә, менә шул үзәгендә торып калачакбыз дигән ниндидер теләк әйткән булган икән. Һәм шуннан да шулай булды. Без Сәйдәштән менә монда Каюм Насырга күчтек. Үзем сайлап алган материал буенча 2 генә спектакль эшләгәнем бар, шуның берсе Йөзек кашы. Репетициялар беткәч, премьерасы чыккач, шундый авыр хәләт кичердем. Репетиция барган чаклар шундый мавыктыргыч, шундый рәхәт, менә шуның өчен яшәргә дә риза, чөнки режиссер өчен нәкъ менә яшәү мәгънәсе шул репетициялардадыр, күрәсең. Ә инде премьерасы беткәч, син аны тамашачыга тапшырасың һәм бу спектакльдән арынасың дип әйтиммесең инде. Син миңа ташлаган алманың исе. Мин аны әле дә тоям кебек. Татар җәмгыяте, татар милләте өчен кадерле һәм әһәмиятле урын менә шул Кабан күле. Ул татарлар белән урыслар арасы булган чакта, кулачи баи булган чакта, күп кенә безнең шагыйрьләрнең шигырьләрендә урын алган җирдә ул. Минем кайнанам
Ул менә бу Кабан күлен ничектер башкача сөйли. Менә без күргән кебек түгел. Алар монда кирләр җуып йөриләр. Менә монда 2 этажлы йорт бар, аларның искешәгенә шундый салынган агач йорт булгандыр инде ул, күрәсең. Су юк. Алар менә шунда төшеп кирдә җуганнар, суда кергәннәр. Білім алу гына түгел, ул ничектер үзеңне тәрбияләү дә. Ана шул тәрбияне миңа Фәрит Бекшинтаев бирде. Эстетика дип әйтикме, театрга карашыммы, гомумән мәдәнияткә карашым, татарга, милләткә карашым да шул театрга бәйле. Телевидение тапшыруларын әһәмиятле эштәлекле, мотор форматлы итеп әзерләп, эфирга чыгару бик катлаулы, киң кырлы эш. Аны югары сыйфатлы эстетик продукция буларак экран тамашачысы карамагына китереп җиткерү дистәләрчә тиешле белемле һөнәр ияләренең иҗади фидакар хезмәтенә бәйле. 20 ел Яңа гасыр телеканалы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2014 елның 28 мартында Рөстәм Миңнеханов Уфада булды. Андагы киңәшмәдә Идел буе федераль округында әйләнә-тирә мөхитне саклау, аны дөрес файдалану һәм урман хуҗалыгы өлкәләрендә дәүләт сәясәтен гамәлгә ашыру мәсьәләләре турында сөйләшенде. Тагын бер елдан Казанда Идел буеның күңел ачу һәм уеннар фестивале булып узды. 2019 елның бу көннәрендә Россиянең халык артисты Денис Мацуев КАМАЗ йөк машиналарын йөртеп сынауда катнашты. Үткәнне белү әйбәт, үткәнне онытырга ярамый, тик бүгенгесен дә онытмаска кирәк. Әлбәттә, белеп киенергә кирәк. Исәнмесез, нәкъ менә алар ярдәмендә киемнәр комплекты образга әйләнә. Алар безнең индивидуаль стильне булдыра. Сүз аксессуарлар турында. Бүген бу җәй һәм көз айларында актуаль аксессуарлар турында сөйләшербез. Аксессуарлар тенденцияләрендә кием модасына караганда үзгәрешләр әкренрәк темпта бара. Шулай да һәр сезон өчен актуаль трендлар була. 2023 елда аларның ниндиләренә өстенлек бирергә? Соңгы мода күрсәтүләргә күзәтү ясарбыз. Әмма иң элек тарихка күз салыйк. Бижутерия, ювелир шәлмәләренең арзанлы күчерелмәсеннән модалы аксессуарга әйләнгәнчә нинди юл үткән икән? Бижутерияны ялганлау юлы белән уйлап табылган аксессуар дисәң ялгыш булмас. 19 гасыр башында ювелир Жорж Фредерик Страс кали пыяласын җитештерү технологиясын уйлап таба. Бу хрусталь бриллиантка охшаган була. Ул аны бик оста итеп ясап, кыйммәтле ювелир шәлмә дип сата. Танылу аңа вафатыннан соң гына килә. Барыбызга да билгеле Стразларга аның исеме бирелә. Шулай да пыяладан ясалган ташлар дөньякүләм танылуны Чехия инженеры Даниэл Сваровский аркасында ала. 19 гасыр азагында ул тау хрустален шомарту машинасын уйлап таба һәм Сваровский компаниясын булдыра. Төрле төсләргә кереп ялтыраучы хрусталь танылган модельер Кристиан Диорны да битараф калдырмый. Ул бу ташлар белән аксессуарларны гына түгел, күлмәкләрне дә бизи башлый. Бижутерига зур игътибар биргән дизайнерлар Кристиан Диорга кадәр дә була. Мәсәлән, Коко Шанель. Ул бижутерия таккан хатын кызның да зауыклы була алуын үз мисалында күрсәтә. Һәм нәкъ менә арзанлы аналогларын сайлый. Ул хатын кызларны бижутерия тагының ояты юклыгына, киресенчә, аларны куллана белү югары бәйләнүенә инандыра. Димәк, бүгенге трендларны барлык. Көчле матур тренд чәчәкләр. Бик күп чәчәкләр. Алар эре дә вакытта булырга мөмкин. 2023 елның яз-җәй гардеробында барлык киемнәр дә чәчәк белән бизәлергә мөмкин. Мода күрсәтүләрдә күп очракта чәчәкләр күлмәк төсендә иде, әмма ул контраст төстә булырга мөмкин. Икенче трендлы элемент шуклар һәм каурыйлар. Җәй мондый үзенчәлекле декор элементлары өчен иң яхшы вакыт. Алдагы тренд чылбыр каешлар. Аны үзең генә дә каеш белән бергә тагарга мөмкин.
Подиумда бик еш очраган тагын бер аксессуар озын перчаткалар. Ул коктейль күлмәкләр кичке образлар белән генә түгел, кыска җиңле яисә җиңсез башка киемнәр белән дә туры килә. Оек бош һәм гольфларда актив трендлар исемлегендә. Аеруча үтә күренмәләре. Аларны кроссовка белән генә түгел, лофер, ботинка, туфли һәм хәтта босоножкалар белән дә кияргә мөмкин. Классик костюм белән дә, спорт стиле белән дә урынлы аксессуар. Сеткалы, шелтәрле, төсле, принтлы колготкаларда актуаль. Аеруча алар аяк киеме белән бер төсмердә булса. Әлбәттә, мондый аксессуарлар белән саграк булырга кирәк. Барлык аякларга да туры килеп бетмәскә мөмкин. Алар гади яисә монохром образларда отышлы күренәчәк. Мода күрсәтүләрдә еш очраган тагын бер тренд аксессуарларның булмавы. Киемегездә ачык яки чуар төсләр, принтлар булса, бу тренд сезгә бик яхшы туры киләчәк. Бик сыйфатлы, затлы киемнәр белән дә аксессуарларның юклыгы урынлы булачак. Оверсайз сүзе киемнәр өчен генә түгел, аксессуарларга да кагылмыйча узмый. Мода күрсәтүләрдә зур алкалар бик күп иде. Түгәрәк, төрле геометрик, металл төсмерле фигуралар нинди генә булсалар да, алар зур күренеп торырга, образның акценты булырга тиеш. Асимметрик алкалар, ягъни берсе кечерәк, икенчесе зуррак булган алкалар да актуаль. Алар образны бик стильле, кызыклы итә. Узган сезоннарда яратып өлгергән чокерларыбыз да актуаль булып кала. Готика, минимализм, рок-н-ролл. Төрле стильләрдә, төрле материаллардан ясалган булырга мөмкин. Иң мөһиме ул кыска булырга һәм муенда утырырга тиеш. Тагын бер тренд бизәнү әйберләренең күп булуы. Муенда, колда, колакта, бармакларда. Алар никадәр күбрәк булса, шул кадәр яхшырак. Әлбәттә, аларны стиль ягыннан бер төрлеләрен җыярга кирәк. Бу стиль үзенчәлекле образлар яратучылар, иҗади кешеләр өчен бик яхшы вариант. Бүгенгә менә шулар күңел ачык төсләр, үзенчәлекле фасоннар, кызыклы образлар таләп итә. Аларны нәкъ менә аксессуарлар ярдәмендә булдыра аласыз. Һәрвакыт зәвыклы, стильле булыгыз дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Өйдә буран булмасын, шымырт салкыннар, әтием юкәләр, авыл кише, шингән чәчәкләр кебек хит җырлар авторы Ринат Мөслимовның позитив кеше иде, бер кайчанда сагышка бирелмәде дигән сүзләр белән искә алалар. Шагыйрь Ринат абиның иҗатында эшкерсезлек, гадилек, тормышчанлык сыйфатлары ачык шагыла. Үзе дә аерылып тора торган кызык кеше булган. Ринат Мөслимовны искә алу кичәсе аның рухына дуга булып барсын. Ринат абый Мөслимов 16 ел буена Казан спорт сарайының директор вазифасын башкарган кеше. Алай гына да түгел, татар эстрадасының популяр артистлары яратып башкарган җырларының сөз авторы. Mart'ın 15'inde туган көнендә үзенең иҗат кичәсен үткәрергә кысканча каршы сентябрьнең 20-сендә безнең арабыздан китеп барды. Ләкин аның бу теләген тормышка ашырырга теләүче бик күп дуслары җыелды һәм алар без бөтен яктан да ярдәм итәбез. Син әйдә музыкаль ягын, сәхнәләрне һәм бөтен шул эшләрне сиңа алар дип дигәч мин инде ризалаштым. Ринат ул бик позитив кеше, бер вакытта да исән вакытта да теге яратмады, теге үзе турында мактаганны яратмады ул. Ниндидер мин шагыйрь дип күкрәк киеп тә йөрмәде ул. Менә шундый теге хобби кебек, ләкин ул шуның белән яшәде ул. Шул үзенең менә шигырьләре белән. Ул бер кайчанда менә шигыремә ничек бар, шулай язарга кирәк, бер өтеренә тимисен бик итәргә. Аның шигырендә чыннан да менә шундый бер мотор зерно ята, миңа иң ошаганы. Һәм без аны шунда бергәләп үзгәртеп, теге якка үзгәртеп, бу якка үзгәртеп, уртак нәтиҗәгә табып, җырлар шулай бик мотор җырлар тугатырды. Татарстан китап нәшрияты генераль директоры Сагдачин Илдар Камил улын чакырабыз. 100 елдан артык тарихы булган Татарстан китап нәшриятендә китап чыгуы ул инде дөрестән дә гади генә әйбер түгел. Ул күпләрнең хыялы.
һәм менә бүгенге концертта да Ринат абый Муслимовның фикере, аның китап чыгарырга теләге булмады дип әйттеләр. Ул дөрес түгел, чөнки аның теләге булды. Менә бүген чыккан китап, бу инде Ринат абый Муслимовның чын шагыйрь булганын, бу дәүләт нәшриятында чыккан китап, чын шагыйрь булганын исбатлый. Һәм инде аның шушы китапта, шушы бүгенге концертта аның рухына дуга булып ирешсен иде. Кояш күрсәтте кеше. Әллә дөнья матурлыгы синең һәм минең эшем. Карашларыңнан аңлыймын әйтәсе сүзләреңне. Бәхет белән сөю булса, тагын ни кирәк инде? Талантлы булу бәхете генә аз, талант та бәхетле булырга тиеш дигән композитор Гектор Берлиоз. Флейтада уйнаучы кыз Азалия Нугманова үзе таланты да бәхетле. Чөнки ул Россия Федерациясе хөкүмәте Иветта Воронова исемендәге яңа исемнәр хәйрия фонды стипендианты, Татарстан Республикасы гранты иясе, халыкара бөтен Россия бәйгеләре лауреаты. Флейта гади генә уен коралы булып күренсә дә, аның моңа күңелләрне җилкендерә. Гадилектә дахилек дип юкка гына әйтмәгәннәр. Сүзне үзенә бирик. Әфәрин, рәхмәт, яусын, тыңлап туйғысыз. Мөмкинме тағы бірін? Яхшы, әлбәттә. Рәхмәт, Азали.
28 мартта бүтін дүния тарихшылар күні білгілеп өтілі. Үткенін білмегеннің келешегі yok дегенler. Сіз еш буынға, қазіргі һәм келешек буынға нәсілін, милләтін тұйып, аңлап яшырға ярдәм итәсіз. Һөнәри бәйрәмегез белән сезне мәшһүр тарихчыларыбыз, дөньяда тагын нинди яңалыклар барлыгын хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова сөйләр. Қытайның Леочен шәһәрендә яшәүче Вэй Вэнь Сюань металл чыбыктан катлаулы сыннар ясый. Хәзерге вакытта кыз алтын агач ясау белән мәшгуль. Мин 4 яшымнан үрергә өйрәндем. Әлеге шөгыль миңа вак моторика һәм акыл сәләтен үстерергә ярдәм итә. Кызның сүзләре буенча яңа сынны булдыруда иң авыры андагы детальләрне эшләү. Агачлардагы ботакларны ясау өчен күп көч куярга кирәк. Алар күп хезмәт сорый ди кыз. Вэй Вэнь Сюань барлыгы 50-дән артык уникаль чыбык эшләнмәләре ясаган. Алга таба да ул иҗатын дәвам иттерергә уйлый. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр. Үзе физика укытучысы, үзе Сергей Быков, үзен ул мин шип татар ди. Сергей, сәлам, хуш килдең. Хәерле көннәр. Мин бу мәгълүматларны дөрес әйттем бит, шулай? Нәкъ шулай. Рәхмәт. Бик шатбыз. Син киң кырлы эшчәнлек алып барабыз, biz аны беләбез. Синең инде әңгәмәдәге килгән бар, ул вакытта физик укытучы булып килгәнең. Хәзер син инде артистларга ярдәм итүче, продюсер роль дип әйтеп буланы, студияда ачу буларак сөйләшәс килә. Менә бүген көндә артистлар үзенең иҗатын халыкка социаль катламга ничек белдерә? Ничек җиткерә? Беренче чиратта белдерү алымнары үзгәрде. Чөнки хәзер вакытта күп төрле шелтәрләр ачылды, ләкин ул шелтәрләрнең кайсылары бар уңайга, кайсы бар тискәрегә. Һәм инде шушы бик күп артистлар белән эшләү һәм бик күп мәгълүмат, музыкаль мәгълүмат белән эшләү нәтиҗәсендә инде ничә еллар бирде. Мин аерым билгеле бер алгоритмнар төзеп, шушы алгоритмнарны мин белән эшләгән артистларга тәкъдим итәм. Шулай да фәнгә нигезләнеп эшләйсез. Әлбәттә, барысы анализ белән генә алып барыла. Һәм шулай гына кызык шундый мәгълүматлар, мәсәлән, нидер концертка килгән артистка килер концертка тамашачылар, нәкъ шушы тамашачылар килде. Инде икенче артистка шулай ук инде шушы тамашачыларны чакыру өчен билгеле бер алгоритмнар аркылы мин аларга шулай ук инде реклама юнәлдерәм. Аның механизмнарын барлыйк әле. Ул механизм ул таргетированный реклама. Шулай ук инде килгән артистлар, мәсәлән, плакатларда без бирәбез, мәсәлән, календарьларда бар QR-кодлар. Кешеләр QR-кодлар аша кергәндә мин инде беләм шул кеше QR-код кергән, кайчан кергән, һәм инде киләчәктә шушы кешегә тиешле рекламаны мин кабат күрсәтә алам. Шуны юнәлештә шалып барабыз. Димәк, әле син аларның сезне күзәтәләрме юкмы икәнен дә тикшереп бара аласыз. Әлбәттә. Артистның командасы нинди булырга тиеш? Чөнки бит инде билгеле бер үзең генә эшләүчеләр хәзер бик аз. Ләкин шулай да татар эстрадасында күп кеше үзен шулай позиционер итә, кешегә күрсәтә, ул үзе генә алып баручы дип шушы юнәлештә, ләкин алай түгел, чөнки югары булай да алмый, чөнки монда бик күп кырлы белем. Шулай гына җырларны музыкаль мәйданнарга чыгару аерым бер кеше, таргетированный реклама өчен аерым бер кеше, шулай PR менеджер аерым кеше булырга тиеш. Һәм шулай гына мәсәлән телевидение сезне элемтәгә керүче кеше аерым булырга тиеш. Шулай афишаларны концертларга чыгару, алып бару, районнарга җибәрү, сөйләшү, ул бөтенләй икенче бер аерым беренче кешедән торган команда булырга тиеш. Инде менә хәзер вакытта бик инде музыкаль мәйданнарда кешеләр тарала башлады үзләренең иҗатларын, ләкин анда да шулай инде автор праволар буенча эш алып баручы кеше булырга тиеш. Юрист юнәлешендә белем булырга тиеш. Бик кызыксындыра торган сорау, нинди бюджет белән эшне башларга мөмкин? Чөнки тиешләре бик күп. Беренче чиратта мөмкин эшләргә төрле бюджет бар. Мондый авансны бюджет дип атала инде. Без мәсәлән эшлибез шуны юнәлештә, без артистны бүтән яктан топлыйбыз, иҗтимагый шелтәләр аркылы, һәм инде аннан соң инде килеп чыккан роялти дип атала, ул финанс шушы җырлар өчен килгән мәгълүматларны без билгеле процент белән уже бүлешеп эш үзебезне алып барабыз. Ләкин шунда отмаска кирәк, мәсәлән, күп кенә безнең шелтәрләрдә хәзер вакытта безнең монетизация кушылды. Ул ВК шелтәрләрендә безнең официаль, ләкин алар мәсәлән юк иде. Физик укытырга вакыт каламсың? Менә әле генә чемпионаттан кайттым. Молодые профессионалы дигән юнәлеш региональ чемпионат Татарстанда электромонтаж компетенциясе буенча үтте. Минем команда шулай анда катнашып китте. Һәм җиңү яулагандыр әле.
әлгі вақытта результатларын білмеймін. Амин, бүрік жеңерге де насип болсын, нәтижелер оңай бола көрсін. Бүгін сен әлі шул юнәліште, музыкал юнәліште шал барушы жігіт білен келгенсің, Эдуард Ганиев. Менің белгілі бір өзімнің іш алып барушы артистларым бар, ол лейбл, Татарин лейбл деген. Ол лейблда біздің как раз, әлбәтті енді біздің Ганиев Удмурт тілінде жыр-жырлай. Неге Удмурт? Өзі отып мәлі? Өзі Удмурт, һәм инде фамилиясы татар шулай. Фамилиясы татар, һәм безнең Татарин лейблда ул. Без шикләмибез билгеле бер тел юнәлеш буенча гына татар теле буенча, бездә инглиз, рус һәм шулай инде башка төр милләттә булган җырлар да безнең аркылы чыгарыла. Җыр нәрсә турында? Мәхәббәт кенә диме? Мәхәббәт түгел, мәхәббәтне ярату турында. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик җитди икәнегез безнең әңгәмәбездә үк чагыла. Рәхмәт. Эшегездә уңышлар теләп калабыз. Хәзер Эдуард Ганиев үзе татар, үзе Удмурт башкаруында мәхәббәтне ярату турында җыр җәмәгать. Әфәрин, бик зур рәхмәт, хәтта күршеләребез дә үз телләрен сакларга омтыла һәм аны төрлечә тормышка ашырга хыяллана. Күңелегездәге моңнарыгыздан якты җырлар тусын, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Удмуртча әйтеп әйтсәк, җич глоэ, таза глоэ. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтлеләребез.